Biz de bugün Arşağayımız baş alanında Manira Safina'nın bugün çıkan kitabının prezentasyası Amşulayık Manira'nın 60 yıllık kişisine jinaldık. Kitabının ismi Atala Yaratam deyip eğite olmadım. Bu şu üç sözge ne kadar köp мәгънә сыйган. Моны үзенең җаны җырлап торган, җаны моңланган, җаны үз-үзенә бик күп вакыт урыннар тапмаган кеше генә әйтә ала һәм яза ала. Уңышлар бүген сезгә Симит Башаллы халкы. Менә ниһаять без килеп кердек монда Манира ханымның гаиләсе. Манира ханым, сез бүген бу кичәдән нәрсәләр өмет итеп, нәрсәләр көтеп алдыгыз бу кичәне? Дөресен әйткәндә, мин бу кичәне бөтенләй көтмәгән идем дә әле. Бу минем ихтияри мәҗбүри булган кичә, но шулай да кино килеп җиткәченнән мин уйладым, тегеннән моннан бездә килгән дип шалтырата башлагач, дөрестән дә мондай кирәк икән дип бу чара менә. Хәзер мин уйлыйм, бу миңа көч истәр дип. Алла теләсә, Алла бирсә, яңадан яңа әсәрләр иҗат итәргә көч истәр дип. Әле бит гомердә бер җирдә чыгыш ясамаган кызым шигырь өйрәнеп, Әсилә шигырь сөйлим дип. Әсилә шигырь сөйләячәк бүген. Менә Манира ханымның кызы үзенең ике кызы белән Арчадан һәм кияүләре Арчадан кайтканнар. Әсилә шигыреңне сөйләп күрсәт әле. Әйдә кызым, репетиция була иде. Юк, сәхнәдә сөйлим мин диген, шулаймы?